إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, безгә шушы хак динебезне өйрәткән, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәрберегезне чакырам Аллаһның әмерләрен үтәргә, аның тыйганнарыннан тыелырга, ягъни Аллаһыга тақва булырга. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Азиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә Ар-Рахман, Аллаһ Тәгалә Ар-Рахим. Ул рәхимледер. Һәм Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән бар кешелекне яратты. Күктә, җирдә булган һәрбер җан иясеме ул, җансызмы ул, һәрберсе Аллаһның рәхмәте астында яши. Һәр нигъмәт аннан килә. Ва ма бикум мин ни'ма фамин Аллаһ. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә сездә нинди генә нигъмәт булмасын, күрә торган күзләрегезме, ишетә торган колакларыгызмы, аягыгыз, кулыгызмы, кояшмы, якты көннәр, тыныч төннәрме, өеңдәге хатының, балаң, сине көтеп торучы атың, машинаң, акчаң башкасы фамин Аллаһ. Барысы да Аллаһтан диде. Шуңа күрә һәр нигъмәт аннан килә. Һәрбер бәла каза, һәрбер афат бездән аның рәхмәте белән китә. Аның гыйлеме, аның көч-кудрәте кая кадәр җитсә, ул шиксез, шунда кадәр Аллаһның рәхмәте дә җитәдер диде галимнәребез. Хәтта җәмәгать безне куркытып торган җәһәннәм уты да Аллаһның рәхмәте диде галимнәр. Ничек ул Аллаһның рәхмәте җәһәннәм? Аллаһ Тәгаләнең бәндәләрен җәннәткә куа торган камчысы диде галимнәребез җәһәннәмне. Аллаһ безне җәһәннәм белән куркытып, барыгыз җәннәткә тизрәк, йөрмәгез җәһәннәмгә, җәһәннәм гамәлләрен кылмагыз дип безне җәһәннәм уты белән кая җәннәткә куа диделәр. Һәм җәмәгать Раббыбыз Аллаһ үзенең бәндәләренә карата рәхимле булуны үзенә әмер итте. Һәм Кур'ан-ы Кәримдә кәтәбә аля нәфсихи рахма диде. Аллаһ рәхимле булуны үзенә йөкләде. Үзенә әмер итте рәхимле булуны диде. Һәм үзенең кайсыдыр бәндәсенә зулымлык кылыны, гаделсез рәвештә кемгәдер газап яки зыян кылыны Аллаһ Тәгалә үзенә харам кылды. Һәм хадис кудсида нәрсә диде? Инни харрамту зулма аля нәфси диде. Мин зулымлык кылуны, гаделсезлек, зулымлык, несправедливость була. Мин үземә харам кылдым диде. Шуңа күрә сез дә
bir-birigizga zulmлык кылмагыз диде. Һәм Аллаһның дине, җәмәгать, безгә Аллаһның динне бирүе, пәйгамбәрләрнең килүе, Коръан һәм Коръанга кадәр булган китапларның иңүе, булар бөтенесе дә Аллаһның рәхмәте. Biz шушы рәхмәтне алып, дөньяда бәхетле, ахирәттә җәннәтле булсын өчен килгәндер һәрберсе. Шуңа күрә шәригать кануннары да, üstебездә булган фарызлар, üstебездә торган харамнар, монсы тиеш, монсы ярамый дигән әмерләр, булар барысы да Аллаһның рәхмәте. Әйе, җәмәгать, Аллаһы Тәгалә бер генә бер эшне дә мақсатсыз, файдасыз, тик томалга фарыз кылмый. Әгәр дә Аллаһ безгә менә шушы бәндәләрем сезгә фарыз, менә шушы сезгә фарыз, моны эшләү сезгә фарыз дип әйткән икән, һәр фарызның нигезендә зур мақсатлар ята. Зур файдалар, дөнья һәм ахирәт өчен зур файдалар ята. Һәм нәкъ шулай Аллаһы Тәгалә нәрсәнедер безгә харам дип әйткән икән, Аллаһы Тәгалә каялы бәндәләрем бераз интегеп яшәсеннәр әле, моны да харам кылыйм әле, моны да харам кылыйм әле дип харам кылмады. Юк, җәмәгать, Аллаһ рәхимле. Аллаһ рәхимле. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә бу шиктән чыкма. Не влезай, убьет дип язалар бит бәләкәй чакта трансформаторларга. Аллаһы Тәгалә дә безгә бу харам. Кирмә монда. Бу сине бәхетсез итә. Бу синең гаиләңне, бу синең тормышыңны, тормышыңның бәрәкәтен җимерә, бу синең ахирәтеңне җимерә. Кирмә монда дип, Аллаһ һәрбер харамның артында зур мақсатлар, зур хикмәтләр һәм алардан тыелуда зур файдалар кыла. Бирә безгә. Аллаһ безгә нәрсәләрнедер фарыз итә. Ләкин бер кашанда диндә бер фарыз да без күтәрә алмаслык булмый. Аллаһы Тәгалә бер кемгә дә булдыра алмаслык эш кушмый. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә һәр мөселман, һәр бәндә 5 намаз укырга тиеш дип әмер иткән икән, бәндәләрнең мин булдыра алмыйм, минем вакытым юк, минем хәтерем юк, минем мөмкинлегем юк дип үзенә аклану эзләү, бу дөрес түгел. Аллаһ хаклымы? Бәндә хаклымы? Аллаһ хаклы. Шуңа күрә Аллаһ ла юкаллифуллаһу нафсан илля усгаха. Бер генә бер җан иясенә дә ул күтәрә алмаслык йөкне бирми. Әгәр дә Аллаһ булдыра алмаслык эшне куша икән, димәк ул гаделсез булып чыга. Аллаһ зулымлыкны үзенә үзе харам кылды. Шуңа күрә Аллаһ безгә булдыралырлык эш куша. Әгәр дә ниндидер эшне башкарганда, эшләгәндә бик зур мәшәкатьләр килеп чыкса, Аллаһ безгә җиңеллекләр бирә. Һәр мөселман намазын басып укырга тиеш. Кыямсыз намаз түгел. Ләкин кемнеңдер аягы авырта, кемнеңдер басырга хәле юк. Шуңа күрә басып укый алмаган утырып укысын диде. Кемнеңдер утырырга хәле юк. Менә операциядән соң айныды, реанимациядә ята, үз аңында ул намаз укырга тиеш. Утырырга хәле юк. Врачлар рөхсәт итмиләр, ятып укый. Әгәр дә тәһарәт алырга су юк икән, Аллаһ Тәгалә бетсәң бит суны тап дип әйтәме? Юк. Таяммум ал ди. Әгәр дә син сәфәргә чыккансың икән, сәфәрдә булай да синең мәшәкатең күп, намазларны кыскартып укы ди. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ башта куша, аннан безгә җиңеллек бирә. Әгәр дә ураза тотырга сәфәрдә булсагыз, яки авыру булсагыз, күпме көнегез калса, соңыннан тотып бетересез ди. Әгәр дә хатын-кыз авырлы икән, табиб әйтә, юк, сезгә ярамый, балагызга зыян килә дип әйтә икән, яки күкрәгеннән килгән сөт бетә икән ураза тоту сәбәпле, ураза тотма ди. Тотма ураза ди, аннарысын тотырсың ди. Кайбер авыру кешеләр бер кашан терелмиләр. Димәк, үлгәнче алар ураза тота алмыйлар. Андыйларга фидия биреп кытылыгыз ди. Фидия садакасын биреп кытылыгыз ди. Шуңа күрә Аллаһның һәр фарызында
Без Аллаһның рәхмәтен күрәбез. Әлхәмдүлилләh. Һәм җәмәгать харамнарда да без Аллаһның рәхмәтен күрәбез. Кызганыч, бик күп кешеләр бүген диннән куркалар. Бик күп кешеләр бүген динне ерактан әйләнеп үтәргә тырышалар. Менә шушы кирпич бар бит инде, знак. Въезд запрещен дигән. Шушы знакларны күреп, исламга килсәң, теге ярамый, бу ярамый. О, исламда харам да харам диләр. Шайтан аларга шушы знакларны шул кадәр зур итеп күрсәтә. Алар диндәге күпме хәерлелекне күрә алмыйлар, диндәге шушы харамнардан качып, диннән ерак булып йөриләр. Субханаллах, Аллаһ бер генә бер эшне дә сәбәпсез тиктомалга харам кылмый. Һәрбер харамның артында безнең өчен явызлык ята. Һәрбер харамның артында гаделсезлек ята. Аллаһы Тәгалә тиктомалга гына халал хатыннарыгыз белән булыгыз, зинага якын да бармагыз дип әйтмәде. Аллаһы Тәгалә тиктомалга гына су, чәй, башкасын эчегез, ләкин исерткеч эчемлеккә якын бармагыз дип тиктомалга гына аны тыймады. Шуңа күрә җәмәгать, без бүген кешеләр үзебезгә үзебез харамнар уйлап табабыз. Тормышыбызны матурлар өчен. Алыгыз правила дорожного движения. Нәрсә ул знаклар? Одни ограничения, одни харамы. Шулаймы? Кайберләре макрух инде бераз, кайберләре харам. Кайберләренә штраф, кайберләренә бөтенләй лишение. Ләкин ул знаклар нигә куелган? Без аларны нигә куябыз? Кемдер уйлый инде, хөкүмәт бездән акча җыеп ятыр өчен генә. Юк, җәмәгать, аның өчен генә түгел. Юк, кемдер файдаланадыр, бардыр, ләкин юк, җәмәгать. Аллаһы Тәгалә менә безгә шушы дәүләт эчендә биргән кануннар, без аларны үзебез чыгарабыз уйлап, ләкин ул безнең мәслихат өчен. Әйдәгез, бер көн дип әйтсәм, аны күз алдына китереп булмый. Әйдәгез, бер сәгатькә генә Казанда отменим все ограничения. Bütün знакларны отменяйте. Уступи дорогу, красный свет светофора, пешеходный переход. Кирәкми аларга юл бирергә. Пассажирларга әйтәбез, пешеходларга кирәкми ул машинага карап торырга чык та кит. Бер сәгатьтән күпме бәла, күпме фаҗига, күпме хәсрәт булачак, харамнарны снимать итеп торсак. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһның харамнарында да һәрберсендә зур хикмәт ята. Карагыз, менә ана кухняда ашарга пешерә. Кулына пычак алган, ялтырып тора матур пычагы. Һәм нәрсәдер кисә. 3 яшьлек бала ялтыравып күреп, әнисенә әйтә: "Бир миңа ди пычакны." Ул бит белми бала. Ул пычак ялтыраса да, ул пычакны алуда балага файда юк. Ул бала аның белән киселергә, төртелергә, әнисенә, сеңлесенә төртергә мөмкин. Шуңа күрә ана нишлей? Ана балага пычакны бирми. Бала елый. Бала әнисен сүгә, итәгеннән тарта. "Син какай ди? Нигә миңа бирмисең ди?" Әни бирми. Ни өчен бирми? Чөнки әни саран. Чөнки әни явыз, аңа жалко бер пычак. Юк. Әнинең йөрәгендәге балага булган мәхәббәте, ананың йөрәгендә булган баласына карата мәрхәмәтлелеге һәм акылы, белеме, информация бар әнидә. Пычак балага зыянны аңа бирмәскә аны мәҗбүр итә. Бик бирер иде. Калакны бирә бит. Менә җәмәгать, без дә тормышта шундый сабый 3 яшьлек балалар кебек без. Без харамнарны күрәбез дә зарланабыз. Нигә Аллаһы Тәгалә моны тыйган микән? Ой, мин бик дингә килеп тормыйм инде. Елга бер ашымны укытам да, хәзрәт килеп, әле хәзрәт килсә дә алдан заявка бирәләр. Теге харамнарны бик сөйләмә инде, яме? Менә шулай, безне килеп мактап кына кит инде дип әйтәләр. Әтиәниләр әйтәләр инде, балаларга әтиәниләрне хөрмәт итсеннәр дип. Үзебезгә кирәген генә алабыз. Хәзрәт килеп харам сөйли башласа, тизрәк качабыз, тизрәк ерагаябыз. Менә шуңа күрә җәмәгать, без дә шул сабый балалар кебек. Безгә дәген нәфисебез кушкан аласыбыз килә. Теге пычакны сорыйбыз Аллаһы Тәгаләдән. Аллаһы Тәгалә рәхимле, бирми безгә. Юкты, ярамый бу ди. Шуңа күрә җәмәгать, Адәм баласы, ул сабый бала кайсы яктан, ул акылы белән түгел, нәфисе белән яшәмәкче була.
Аның нәфисе определяет, страсть, мое большое я определяет ему, что есть хорошо, а что есть плохо. Аның нәфисенә ошаган әйберне мең төрле хәйлә белән ул нәрсә ди? Үзенә хәлал кыла. Чатта басып торган фахиша ул мин изгелек эшлим ди, мин кешеләргә ләззәт китерәм ди. Шуңа күрә һәрберсе үзенә таба. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгәр дә хакыйкать ди, аларның нәфисләренә иярә торган булса ди, җирләр, күкләр һәм җирдә күктә яшәүчеләр бөтенесе җимерелеп һәлак булып бетәрләр иде ди. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә делайте что хотите дисә, җир өстенә бер нинди ана ул знаклар, ограничениялар, харамнар, фарызлар булмаса, йөкләмәләр. Аллаһ Тәгаләнең әмерләре булмаса, җир өсте җимерелеп бетәр иде. Безне дә законнар тота. Кемгәдер Аллаһның законы җитмәсә, әмирнең законы барып җитә. Кемнедер Аллаһның газабы куркытмаса, әмирнең законы, прокурорныкы барып җитә. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһның һәрбер фарызында ва һәрбер харамында аның рәхмәте ята. Шулай ук җәмәгать Аллаһ Тәгалә бу кагыйдәне тормышыгызда уйлап карагыз әле. Зур кагыйдә бар. Аллаһ бәндәсе каршында бер ишекне ябыр алдыннан, менә бу ишеккә ярамый дип знак куер алдыннан, Аллаһ бу ишектән күпкә хәерлерәк юлларны ачып куя, ишекләрне. Аллаһ Тәгалә дуңгыз итен харам кылыр алдыннан безгә дистәләрчә төрле малларның итләрен хәлал кылды. Вообще мин уйлап торам да, кайбер кешеләр безгә карыйлар да, бу мөселманнар бигрәк бәхетсез инде, бигрәк мескен, даже дуңгыз да ашый алмыйча интегәләр инде дип уйлыйлар шулай. Белә безне жәллиләр алар шулай. Біз шулай интегәбез инде, каз ашыйбыз. Ишенә алма тутырып, мандарин белән духовкада үрдәк пешерәбез, корейка ашыйбыз инде, шулай интегеп яшибез. Аллаһ Тәгалә бер генә бер әйберне дә харам кылмый. Аңа альтернатива алмашка яхшырагын бирмичә. Башта Аллаһ Тәгалә тизеп куйды, менә булар бөтенесе сезгә хәлал диде, ә менә бунысы харам диде. Аллаһ Тәгалә урламагыз диде. Урлашу харам, ә ничек алыргасың? Кәсеп, сәүдә, хезмәт, бартер, башкасы бөтенесен хәлал кылды. Ә менә бунысы харам диде. Аллаһ Тәгалә зина, ир-егетләр, хатын-кызлар, зина харам. Шит хатын-кызга кулыгыз белән дә тимәгез. Шит иргә кулыгыз белән түгел, хатта күзегезне төшерегез, бу сезнеке түгел диде. Никах, семья, гаилә эчендәге нинди матур мөнәсәбәтләрне Аллаһ Тәгалә хәлал кылды. Бер кемне дә бит Аллаһ Тәгалә булды битте монах булып, тыелып яша, гыйбадәт кенә кыл димәде. Иләнегез диде, гаилә корыгыз диде. Хатыныгыз белән җинси мөнәсәбәткә кирегә дә сезгә фәрештә савап язып барыр диде. Шуңа күрә яхшырагын ачты, хәлал кылды, яманнарын безгә харам кылды. Шулай ук җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең рәхимле исемнәре янында Гадил дигән исеме бар. Гадил дигән исемне без күрәбез в системе наказания. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә биргәндә рәхимле булса, безне гынахларыбыз өчен хөкем иткәндә гадил. Вот здесь уже Аллаһ справедливый. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Әгәр дә бер кеше изгелек кылам дип ният итсә, менә ул ниятләде, мин шушы изгелекне кылам ди. Әгәр дә шушы изгелекне кылса, Аллаһ Тәгаләнең әмре белән фәрештә бер изгелек кылды дип язмый бер кашанда. Кимендә 10-ны яздыра, 700-гә кадәр арттыра. Син 1 сум садака бирсәң, 1 сум садака бирде дип язмый фәрештә. Кимендә 10 дип яза кабул булса, 100, 600, 700-гә кадәр арттыра изгелекләрне. Ягъни гаделлек буенча берне кылдың, калганы бонусым. Аллаһның рәхмәте белән. Әгәр дә кеше ният кылса, мин изгелек кылам дип,
ләкин кыла алмый калса, ниндидер сәбәп белән. Мәсәлән, авырып китте, не рассчитал свои возможности, башкасын, ләкин бик каты кыласы килгән иде, ниятләгән иде, кыла алмады. Аллаһ Тәгалә әйтә, язып куй кылды дип ди. Минем рәхмәтем белән ди. Ул аны кыла иде бит ди, мин сынау бирмәгән булсам ди. Шуңа күрә язып куй ди. Ул аны кылган кебек була. Әгәр дә кеше мин гынах кылам дип ниятләсә, менә мин хәзер барам да шушы гынахны кылам дип, һәм шул гынахны барып кылса, Аллаһ Тәгалә фәрештәсен әйтә, бер гынах дип яз ди. Күпме кылды шуның кадәр, кая бонус 700-гә кадәр? Юк. Юк монда Аллаһ гадел. Тегендә рәхмәтле, монда гадел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бер кемгә дә артыгын яздырмый. Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Әгәр дә бер кеше мин явызлык кылырга ниятлим диде, гынах кылырга niyyәтли. Ләкин соңыннан аңлады, уйланды, туктале. Мин бит гынахлы эшлим дип ниятләгән гынахасын кылмады. Фәрештә нишли? Теге вакыттагы изгелек кебек, юк инде ниятләгән иде бит ул. Булды гынах кылды дип язамы? Юк. Савап яза Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә фәрештәгә әйтә, яз савап ди. Ул ди гынахтан тукталды ди. Гынахтан киселү, тукталу үзе бер савап. Менә шуңа күрә җәмәгать һәрбер җирдә, һәрбер урында, без һәрбер хөкемдә Аллаһның рәхмәтен күрә. Шулай ук җәмәгать, карагыз, безнең гомерләребез бик кыска. Бигрәк тә сөекле пәйгамбәребез, минем өммәтемнең гомере 60 белән 70 арасында булыр ди. Күпләр 70-не үз алмаслар ди. Шуңа күрә безнең арабызда 70-тән узган бабайларыбыз, әлхәмдүлилләh, апаларыбыз, әбиләребез, сезгә инде Аллаһның рәхмәте бара. Ел сайын Аллаһның рәхмәте бара, барсын тагында мөселманның яшәве хәерле. Чөнки ул көн сайын 5 намаз укый, зикр, тәсбих әйтә, безгә дуа кылалар, әлхәмдүлилләh. Аллаһ исәнлегегезне бирсен. Ләкин җәмәгать безнең гомерләребез кыска. Адәм 1000 ел яшәде. Үлер алдыннан туктале, минем гомерем биттеме инде диде. Үтте дә китте битти. Нух алейхиссалам төрле җирдә төрлечә языла. 950, 1000 ел, 1200 ел яшәде дип килә. Элек кешеләр 1000 ел яшәгәннәр, ә безнең гомерләр бик кыска. Шушы кыска гомердә безгә тырышырга кирәк, күбрәк изгелек җыеп калырга. Чөнки без кыямәт көнендә будем конкурировать за один и тот же рай. 1000 ел гыйбадәт кылганда әйтә, Раббым мине җәннәткә кертте. 60 ел гыйбадәт кылганда әле 30 ел коммунист булып яшәгәннән соң күпме өлгердем икән. Ул да әйтә, Раббым миңа җәннәт бирде. Аллаһ безгә рәхимле. Һәм ул безнең изгелекләребезне менә шулай арттырып ала бездән. Ул безнең белән сатулаша. Ул әйтә, бәндәм ди, ир егетләр ди, намазыгызны өйдә укысагыз, мин бер намазны алам сездән сатып ди. Шул ук намазыгызны минем йортка килеп, минем өйдә укысагыз, в 27 раз больше плачу ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? 27 мәртәбә артык савап диде. Аллаһ безнең белән торгуется. Әйдә инде кыйбатракка сат миңа ди. Бераз 5 минутлык, 10 минутлык юл үтте ди. Менә шулай итеп Аллаһ безне үзенең рәхмәтендә яшәтә, әлхәмдүлилләh. Һәм нәкъ шулай җәмәгать, сөекле пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи ва сәллям беренче көненнән алып соңгы көненә кадәр аның кешеләр белән булуы, аның сахабалар өчен генә түгел, бөтен кешелек өчен, имансызлар өчен дә хәтта кафирләр өчен дә пәйгамбәребезнең килүе рәхмәт булды. Чөнки ул гаделлек торгызды. Чөнки ул дөреслекне булдырды. Бүгенге көндә дә күп кенә илләр, алга киткән илләр пәйгамбәребез өйрәтеп калдырган система белән дәүләт кануннарын төзиләр. Чөнки ул кешелек өчен, ул алып килгән дин кешелек өчен Аллаһның рәхмәте. Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин. Без сине, Аллаһ Тәгалә әйтә, сине ди җир өстенә галәмнәр өчен рәхмәт итеп кенә җибәрдек ди. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям шушы үзенең гаделлеге белән, үзенең мәрхәмәтлелеге белән күпме кешеләрнең йөрәкләрен яулады. Әгәр дә кемдер уйлый икән, Аллаһның дине акча белән таралды дип, әгәр дә кемдер уйлый икән, пәйгамбәребез акча белән кешеләрне сатып алды дип, юк, ул ялгыша. Пәйгамбәребез үзенең көләч йөзе белән, үзенең әхлагы белән, үзенең ихтирамлылыгы белән, үзенең гаделлеге белән күпме кешеләрне яулап алды. Курайшлар, киллерлар нанимать иттеләр. Үтер, шуның хәтлек сиңа акча бирәбез дип. Шушы үтерүчеләр килеп, аның йөзендәге нурын күреп, пәйгамбәребезгә гашыйк булып, аны яратып,
мөселман булып кайтып киттеләр. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, бер кашанда кешеләрне байлыгыгыз белән, акчагыз белән кылачлап ала алмаячаксыз. Вы никогда не сможете объять сердца людей своим имуществом. На всех не хватит. Но вы сможете их объять светлым лицом и прекрасным нравом. Әгәр дә кешеләргә елмая белсәң, әгәр дә кешеләргә матур итеп сәлам бирә белсәң, әгәр дә күршедәге апага, күршедәге абыйга ничек хәлләр абый, берәр миннән ярдәм кирәк түгелме дип шулай матур итеп сорага белсәң, син йөрәкләрен яулыйсың. Акча белән тегеңә 100 бирдең, моңа 150 бирдең, тегесе сине каргыячак, аңа 150 бирдем миңа, монсы специально сөйләячәк аңа. Менә шуңа күрә җәмәгать акча белән булмый кешеләрне. Пәйгамбәребез 1000 ел элек китте, бүген дә ул кешеләрнең йөрәкләрен нәрсә белән яулый? Кемгә пәйгамбәрнең акчасы башкасы тиде? Беребезгә дә тимәде. Пәйгамбәребезнең әхлагы. Аның безгә калдырган хадисләре, гыйлеме безнең йөрәкләребезне яулый. Шуңа күрә менә шушы Аллаһның рәхмәтен, сөйкле пәйгамбәребезнең рәхмәте белән без яшәргә тиеш. Аллаһның дине, ислам, ул яшәргә яшәтә торган дин безне. Тормышны җимерә торган, дин исеменнән анда кемнедер барып үтерә торган, кемнедер суя торган, башларны кисеп, менә Аллаһу әкбәр дип диннән кешеләрне ерагайта торган шушы йырткыч, явыз, вахши дин түгел. Шуңа күрә алтынга тузан куммас дигәннәр. Без алтыныбызны сакларга тиеш. Бу алтынны бер кемгә дә бирергә ярамый. Баракаллаһу лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ana bil ayati ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.